Асылыш 22-нче бүлек. Шунан һуң фәрештә миңә Алланың һәм бәрәстең тәхетенән агып сыккан, кристалл һымак ялтырап торган тереклек һуы йылгаһын күрһәтте. Ул йылга урамдың уртаһынан ага. Йылганың теге як ярында ла, был як ярында ла йылына 12 тапкыр емеш бирүсе, ай һайын үз емешен биреп торучы тереклек агасы бар. Агас япрактары халыктарды һавыктыру өчен. Калала каһәрләнгән бер генә нәмәлә булмаячак. Унда Алланың һәм бәрәстең тәхете торачак. Ә уның кулдары уга хезмәт итәсәк. Улар уның йөзен күрәсәктәр, һәм уның исеме уларның маңлайларында булачак. Унда төн булмаячак. Уларның яктырткыч менән кояш яктылыгына мохтаҗлыктары ла булмаячак. Чөнки уларга Раббы Алла яктылык бирәсәк. Улар мәңгенән мәңгегә батшалык итәсәк. Артабан фәрештә миңә былай тине: Был һүзләр ышаныслы һәм хак. Пәйгамбәрләренә изге рух бирүсе Раббы Аллаһы тиздән ни булырын күрһәтү өчен кулдарына үзенең фәрештәһен җибәрде. Тиздән мин киләсәкмен. Был китаптың пәйгамбәрлек һүзләрен тотучы бәхетле. Мин Яхия буларны күрдем һәм ишеттем. Ишеткәс һәм күргәс, баш өйрөсен буларны күрһәтүче фәрештәнең аяктарына йыгылдым. Әмма ул миңә былай тине: Кара уны, былай эшләмә. Мин һинең, пәйгамбәр имандаштарыңдың һәм был китап һүзләрен тотучыларның хезмәттәшемен. Һин Аллага баш иергә тиешһең. Шунан ул миңә былай тине: Был китаптың пәйгамбәрлек һүзләрен мисәт астына яшермә, чөнки вакыт якын. Яманлык кылучы үз кылыгын дәвам итһен. Бозык кеше бозыклыктар аткарһын. Тәкъва кешеләр хак эштәрен, изгеләр изгелек эшләвен дәвам итһен. Тиздән мин киләсәкмен. Һәр кемгә үз эшләренә карап бирер өчен әҗерне үзем менән алып килермен. Мин Альфа һәм Омега. Тәүгеһе һәм һуңгыһы. Башы һәм аҙағы. Үзенең киемен югандар бәхетле. Уларның тереклек агасынан тукланырга һәм капкалар аша калага инергә хукуктары булыр. Ә эттәр дә, сихырсылар да, фәхишлек кылучылар да, кеше үлтерүселәр дә, ялган илаһтарга табынучылар да, барлык ялганлык яратучылар һәм уны кылучылар да тыш якта каласак. Мин Гайса. Булар хакында Алла бердәмлектәренә шаһитлык итер өчен һезгә үземнең фәрештәмне ебәрдем. Мин Давыт тамырынан һәм нәселеннән үсеп сыккан Хавак. Якты таң йондозымын. Рух та, кәләш тә Кил. дейҙәр. Буларҙы ишетеүсе лә Кил. тип әйтһен. Һыуһаған да килһен. Теләгән кеше тереклек һыуын бушлай алһын. Был пәйгамбәрлек китабының һүҙҙәрен ишетүсегә шаһитлык ҡылам. Әгәр берәйһе берәй нәмә өҫтәһә, Алла ул кешегә был китапта яҙылған бәлә-ҡазаларҙы өҫтәр. Әгәр берәйһе был пәйгамбәрлек китабының һүҙҙәренең берәйһен төшөрөп ҡалдырһа, Алла был китапта яҙылған тереклек ағасынан һәм изге ҡаланан ул кешенең өлөшөн төшөрөп ҡалдырыр. Быларҙың барыһы тураһында шаһитлык бирүсе былай ти: Эйе, тиздән киләм. Амин. Эйе, Раббы Гайса, кил. Раббы Гайсаның мәрхәмәте барыһы менән булһын.